100 тапқыр ишеткенше бір тапқыр барып көруің яқшыдай халық. Бу атнада Татарстанға Өзбекстан президенті Шәүкәт Мирзиёевның килүен шулай дип тасвирларга булыр иде. Безнең республика соңгы елларда халыкара вакыйгалар үзәгендә яши. Я без барабыз, я монда киләләр. Үзбекстан җитәкчелегенең бер ай эчендә тулы составта Казанда булып китүе һичшиксез мөһим күренеш. Сентябрьдә аларның премьер-министры Абдулла Арипов килсә, бу атнада делегация күпкә саллы иде. Беренчедән ул президент җитәкчелегендә, икенчедән Казанга әлеге илнең барлык төбәкләре башлыклары җыелды. Бүген Россиядә Татарстан әлеге ил белән хезмәттәшлек итүче төп 5 төбәк исемлегенә керә. Әгәр дә республика соңгы вакытта делегациялар кабул иткән илләрне карасак, без менә нәрсә күрербез. Әлбәттә, товар әйләнеше иң зур ил ул Кытай. 1,16 миллиард доллар. Төркия, Белоруссия белән күп сату алу итәбез, һәм менә Үзбәкстан белән багланышлар күзгә күренеп арткан. Узган ел белән чагыштырганда инде 50%-ка. Бу атна вакыйгаларыннан соң офыкта яңа проектлар шәйләнә. Гөлназ Сәйфетдинова сәфәрнең мөхите һәм мөмкинлекләр турында. Халыклар дуслыгы йортындагы үзбәк диаспорасы бүлмәсендә дойры барабанын кагалар. Мондагы борынгы уен коралларының гына түгел, киемдәге һәр бизәкнең тарихын сөйләп бирә алалар. Хәзер республикада 100 меңнән артык үзбәк яши. Телебез охшаган, киемләребез охшаган, менталитетimiz охшаган. Дивардагы фотосурәтләр Россия белән Үзбәкстан, Татарстан арасындагы багланышларны чагылдыра. Татарстан белән Үзбәкстан арасында хезмәттәшлек турында килешү 30 ел элек имзалана. Аларда республика вәкиллеге, бездә Үзбәкстан консуллыгы эшли, Ташкент, Самарканд, Ферганәгә туры рейслар оча. Тарихка күз салсак, ике арадагы багланышлар Ирак гасырларга барып тоташа. Әйтик, 16 гасырда Үзбәкстанда татарлар тәрҗемәче, дипломат, сәүдәгәр булып эшли, ә 18 гасырларда анда безнең зыялылар белем алган. Совет чорында мәдәни элемтәләр өзелми, ансамбльләр гастрольләргә йөри, Үзбәкстанда яшәүче татарлар татар матбугатын яздырып алган. Бу атна матбугатын карасак, аларда да, бездә дә нәкъ шушы сәфәр яктыртылды. Сегодня президент Республики Узбекистан Шавкат Мирзиёев прибыл в город Казань, с которого началась программа официального визита в Российскую Федерацию. Бу президент Шәүкәт Мирзиёевның Казанга беренче килүе иде. Татарстан җиренә аяк басуыннан ук җылы мөгалләмә сизелә. Рөстәм Миңнеханов белән тәрҗемәсез аралашулары ике халыкның күпкә якын булуын күрсәтә. Шуңадыр Рөстәм Миңнеханов белән Казан Кремле буйлап йөргәндә дә дусларча аралаштылар. Это что такое? Это дворец земледелия. Кул Шәрифтә кунакка мәчетнең бай тарихын, яңадан ничек төзелүен сөйләделәр. Намаз залында дугалар тыңладылар. Благовещение соборында гыйбадәт йортының тарихын бәян иттеләр. Казан Кремле республикада туристларны иң күп кабул итүче урын. Хәзер аны килеп күрүчеләр исемлегенә тагын бер дәрәҗәле исем өстәлде. Я хотел увидеть глазами, я увидел настроение людей, я увидел настрой людей, я увидел сегодняшний на самом деле форум прошел. Он насыщенный, я увидел в лице наших обоих команд, что они тянутся к друг другу. Бу бер-береңә тартылу гына түгел, инде төгәл эш нәтиҗәсенә чыгуда. Татарстан белән Үзбәкстан төбәкләре арасында узган ел товар әйләнеше 50% артып, 290 миллион доллар булган. Быелның 6 аенда үсеш 30% җитә. Активно работаем и с акиматами, и с министерствами. Наши крупные компании, сейчас, конечно, есть хорошая возможность за счет поддержки вашей вот этих промышленных парков уже охватить средний и малый бизнес. Вы человек, который хочет изменить вашу страну, я это вижу. И вот ваши проекты мы же тоже изучаем, как устроена махалля. Это самое главное. Бүген Үзбәкстанда 300 мең татар яши. Рөстәм Миңнеханов аларга булышлык, җылы мөнәсәбәт өчен рәхмәтен җиткерде. Каждая наша встреча с вами в Узбекистане, это воодушевляет нашу диаспору, татарскую диаспору в Узбекистане. Сезнең белән һәр очрашу Үзбәкстанда яшәүче татар диаспорасын илһамландыра. Мин алар белән елга бер мәртәбә, кайвакыт күбрәк тә очрашам. Аларның фикерен, кәефен сорашам. Татарстан турында горурланып сөйлиләр. Сәфәр ул очрашуларның чәчәге генә ди белгечләр, җимешләре соңрак булачак. Һәм монда эш килешү сөйләшүләрдә генә түгел, Татарстанга мөнәсәбәттә. Бу Татарстан белән мөнәсәбәтләрнең үзенә күрә бер Россиягә бер юл, хаб буларак кабул итә, күрә. Шуңа күрә инде Үзбәкстанга да керү, Россия икътисадына, Россия базарына керү Татарстан аша уңайлырак дип
уйлары була. Дәүләт башлыклары башта бит башкалага баралар, тип фигуралар, президентлар белән үзара очрашалар. Монда Мирзиёевның башта Казан килүе күпмедер берникадәр бу дипломатик тәртипләрне бозу да кебек кагыйдәләрен, ләкин ул Татарстан дәрәҗәсен, авторитетын күрсәтүнең бер күренеше. Моңа кадәр Татарстан делегациясының Үзбәкстанга эш сәфәрләренең нәтиҗәсе буларак уртак предприятиеләр бар иде инде. Узган ел Ташкент белән Җизакта технопарклар ачылды, КФУ филиалы эшли башлады. Казанның медицина симуляторлары җыючы завод быелдан Чирчик технопарк резиденты булды. Кроме высшей школы, научно-исследовательский институт Татнефть. Они вместе в лаборатории. Наука есть. Ташкентта КамАЗ автоузәге, Сәмәркандта КамАЗ заводының машина җыю линиясе эшли. Татнефть, шулай ук КМПО, суднолар төзү, су уткычлар җитештерү заводлары белән уртак проектлар бар. Казандагы форумда яңгыраган яңалыкларның берсе Бухарада яңа икътисади зона төзү. Ул Татарстандагы Алабуга зонасы карамагында эшләр дип планлаштырыла. Проектны Шәүкәт Мирзиёевка тәкъдим иткәннәр. И теперь мы договорились о том, что Бухарадагы махсус икътисади зона белән Алабуга идарә итәчәк. Ул аның филиалы кебек булырга тиеш. Үзбәкстан президенты инде киләсе атнада финансы башларга кирәклеген әйтте. Тагын бер проект Таткабель заводы белән алар читтән кертелә торганга алмашка 500 киловольтлы кабельләр җитештерә башлаган. Быелның мартында Үзбәкстан базарына чыгалар, инде килешенгән эш планы бар. Ташкент шәһәрендә электр челтәрләрен тулысынча яңарта башладылар. Безнең компаниядан анда 154 километр озынлыктагы кабельләр җибәрелде. Ул ел ахырына кадәр тагын бер партия җибәреләчәк. Алар Үзбәкстанны 2 миллиард сумлык кабель белән тәэмин итәчәк. Бу иң зур килешүләрнең берсе. Проект огромного масштаба, не только для Узбекистана, но и для России. Үзбәкстан өчен генә түгел, Россия өчен дә зур проект. 135 километр кабель линиясе ул мегаполислар өчен дә күп. Яңа зур район Ташкент-Ситине энергия белән тәэмин итү мөмкинлеге бирәчәк. Казанга сәфәрдән соң Шәүкәт Мирзиёев Мәскәүгә очты. Башта Михаил Мишустин белән хөкүмәт әгъзалары катнашында аралаштылар. Аннары Владимир Путин кабул итте. Һәм бу очрашуда Россия президенты Татарстанга биргән бәя форумның ни өчен Казанда узуын тагын бер кат дәлилләде. Я знаю, что вы побывали сейчас в Казани. Мы гордимся Казанью, гордимся, как развивается этот замечательный город. Надеюсь, вы поделитесь тоже своими впечатлениями от этого. Я знаю, что это была не просто ознакомительная, но и деловая поездка, деловая часть вашего визита. Татарстан может многое предложить. Впервые у нас все 14 регионов на уровне. Беренче тапкыр Үзбәкстанның барлык 14 төбәге хакимнәре, ягъни өлкә җитәкчеләре форумда катнашты. Кичә комиссияләрнең рәисләре хисап тутты, нәтиҗәсе бик җитди, мин бу эштән канәгать. Төбәгара хезмәттәшлек буенча эшләүче коллегаларымның планнары да зурдан. Уйланылганның барып чыгасына ышаныч баглыйлар. Казанда узган форумда Россиянең 19 төбәге һәм Үзбәкстанның 12 өлкәсеннән 700-дән артык бизнес вәкиле катнашты. 3 миллиард ярым долларлык килешүләр имзалана. Хәзер Татарстан делегациясының Үзбәкстанга сәфәре әзерләнә. Ул октябрь ахырында булырга мөмкин. Гөлнас Сайфетдинова, Рәмзил Гарипов, Адымнар.